хезмәттәшебез Ильяс Фаттаховның 2нче сыйныфта укучы оныгы Айсинәгә бәйгедә сөйләр өчен туган тел турында шигырь эзләдек. Якташыбыз Вазих Рәхимовның шигырьләр китабыннан туган тел дигән шигырен табып алдык. Вазих Рәхимов туган тел бишектә үк әннә диеп ачылган телем минем. Үз телемдә сөйләшкәнгә кояшлы күгем минем. Башка телләрдән ким түгел, мактаулы телем минем. Матуриятькәләр тудырган борынгы телем минем. Кеше белән аралашкан ягымлы телем минем. Газиз балаларым кебек кадерле телем минем. Отсалар да, оссалар да югалмас телем минем. Кем ярата туган телен, ярата туган илен. Хатыны Саҗидә апа ни хәлләрдә икән дип сөйләшәбез үзара. Төштән соң Саҗидә апаның хәлен белергә төштек. Йортлары тимер юлның теге ягында Сәйдәш урамында. Менә шулай үзем генә яшәп ятам. Балалар көндә килеп торалар, дип каршы алды ул безне. Тормышыннан канәгать, тик менә тигезлегем юк, дип көрсенеп алды. Мен үзем Омский областынан. Сибир татарлары, минем әниләр, әтиләр Сибир татарлары, шунда туып үскәннәр. Әниләрнең әби бабайлары Бөгелмә ягыннан булган. Алар Сибиргә куылганнар. Заманында шундай иде бит. Без 7 бала үстек. Исән-сау үстек, но 2 сеңлем юк. 2 энем юк уже. И бер апайым юк. Менә хәзер икәү генә калдык инде. Германиядагы энем белән мин. 10 ел яшәдек Казакстанда. Шундан монда кайттык инде. Хаман кайтасы килеп йөрде. Татарстанда да хәзер әйбәт торалар. Бер кайткаладык инде, бик начар торалар монда нишләптер. Бу вакытта заманы шулай булгандыр инде. Ней. Кайттык 67 елны кайттык. 10 ел яшәгәч. 68дә ремонт таптым. Мен КБОда бухгалтерияда эшләдем. Вазихның авылдашы монда бар, менә юлганың тиягында гына. Шуларда 3 ай тордык. Квартирада. Аннан соң частный айрым частный йорт тапты инде, шунда күчеп тордык та 1 ел да яшәмәдек без анда. Көз көне күчтек, яз көне менә монда бакча башында времянка салдык без. Кеше өстендә яшәгәнче дип времянкада яшәдек без. Шул времянкадан соң менә бу өйне салырга булдык. Башта йыладым, көн сайын йыладым. Бакча ягы карыйм да Казакстан ягына җылыйм. Анан яләндем инде. Эшкә кергәч, мен Казакстанда торговляда эшләдем. Аннан монда кайткач 10 ел нидә эшләдем, КБОда эшләдем. Бухгалтерияда да эшләдем, салон битта сапожникларның заведующийда булып эшләдем. Ул вакытта салон бит бар иде. Пенсияга чыктым тимер юл кибетеннән. Тимер юл кибетендә 18 ел эшләдем. Кибетче булып эшләдем. Быел 85 яшь туласы. Вазих абыйның мәрхүм булганына мартта 15 ел була икән инде. Сез Вазих абый белән кайда таныштыгыз? Дип сорыйбыз Саҗидә ападан. Әтиләр сугышка хәтле Сибирдән Казакстанга күчеп киткәннәр. Казакстанда алтын шахталары булган инде, шунда күчеп киткәннәр. Анда тагы сугышка хәтле 2 бала тапканнар. Сугыш башланып киткәч, сугыштан кайткач тагы 3 малай булды менә бу ниләр. Инеләрем инде 3 малай. Менә шул. Шунда армияда хезмәт итте ул. Мәскәүгә алынган булган, Мәскәүдә хезмәт иткән, анан 1 елын шул Казакстанга җибәрелгән инде. Казакстанда хезмәт итте. Шунда клубта таныштык инде. Миңа 19 яшье. Аңа 21 яшь булган. 2 яшь бар. Икегез дә бик шибәр булгансыз сез. Бер-берегезне бер күрдә ошаткансыздар. Ул мәктәптә ук яза башлаган. Анан мен теге ничек дип әйтим, дружить иткәндә, йөргәндә инде, не беләм, солдат малае иде ул.
Мен қоян ақша ала бұл, мені танцаға да алып бара, киноға да алып бара. Өзім билет алам киноға. Жоқ, мына мен алам деп, менің билетіні кішіге беріп, өзі білен ап барадыр. Мен қоян бұл ақша ала, қаман солдатның ақшасы іштен кәбет енді ол. Іштен кәге мен нендей, киноға күн сайын бараға. Ол вақытта бет клуб қына еді, мұндай интернатлар нелер жоқ ебет. Қазір мен әлі ұррай бұл ақша қойдан ола оптырайдыр ем. Анан сұрау бердім мен аңа. Шыннан айтты ол. Мен дей шиғырлар язамдей, Татарстанға жібәремдей, менға гонорарлар келеді, 9 сум, 12 сум. Ол вақытта солдаттың ақшасы іштен кәгіне бет. Шул 9 тәңке, 10 тәңке әйбәт бұл ярап қойған енді. Сажида апа белән озак кына сөйләшеп утырдык. Хатирәләрне яңарттык. Әйе, Вазих Рәхимов кешеләр өчен матур-матур йортлар, мәктәпләр, клублар төзеде. Һәм кулыннан каләмен дә төшермәде, шигырьләр язды. Мен даже мында кызлар балаларга берәр нәрсә ачуланып әйтсәм, ачуланма. Алай үстермиләр балаларны. Әйбәтләп әйт. Менға кисәтәдір елі. Бір қашан қол көтермәді, бір қашан ауыр сөз әйтмәді. Мында ит үрінде шымырт ағашы бар ие. Мына бұл тәрәзәләрні қоплай. Шунды қаты өсіп кетті, кисәрге болды. Шықты да кисәрге пышқы білән, ножовка білән кесіп, үстіне ауды. И бәріп түшірді басқыштан. Басқышны қойған мына тұрба нейіне. Бәріп түшірді де, аяғына видіне түшкен ағашының жуан жағы. Аяғын сындырды. Сынған аяқ білән ұзақ ятты больниста. Адан 1 ел пашти нетті енді. Құлтықты аяғы білән нетіп ери башлады енді. Анан арысы ауыртып кетті. Біз айтамыз, аппарам больницаға. Топмилар ауыртуын. Дизентерия дей. Мына дизентерия шонды болама енді. Кінарға жіберділер инфекционный больницаға. Инфекционный больницада анда малайы врач. Ол айтты, жоқ, сізге керек проктологияға барыға, Қазанға. Сізде никакой не жоқ. Тігі инфекционный ауырту түгіл деп. Больницаға бардық, больница аңа салдылар, больница операция болды неге полип болған кишечникта. Шунан соң тазармады енді ятты енді 1 ел ятты бұл больницадан шыққаш. Үйде ятты. Мына шул 72 тулмағаны әлі. Ерта кетті енді. Артқа бұрылып қарасам, шигырьләрем тезелгән. Яхшысы да, начары да йөрәгемнән үзелгән. Шигырь йөрәктән үзелсә генә башкаларның күңелен кузгата ала. Ул һәр вакыт безнең Арча дип язды. Нинди матур, нинди ямле, Арча ягы безнең як, шишмә суы кебек керсез, йөзе көләч, йөзе ак. Тукайны биргән Арча җире әнә шундый иҗат кешеләренә бай. Без аларны белеп һәм барлап торыйк.